Хәерле көн, дуслар! Инде аңлагансыздыр, бүген безнең Ихлас йөрәктән тапшыруында Теләчебез сандугачы, районыбызның бик сөйкемле шәфкать туташы Сиринә Гатиятова. Исәнмесез, Сиринә апа! Хәерле кич, Зөлфия! Без инде һәрбер очрашуыбызны балачактан башлыйбыз геройларыбыз белән. Әйдәгез, сезнең белән дә балачактан башлыйк. Ул вакытта нинди хатирәләр калган? Шул турыда сөйләп китегез әле. Балачагым бик тә матур үтте. Саба районы Тимершык авылында дүрт бала идек без. Әби, әти, әни һәм без дүрт бала. Шау-гөр килеп, шул авылда яшәдек дип әйтим инде. 15 яшемдә авылдан чыгып киттем мин. Һәм бүтән авылда алай торырга насыйп булмады. Яшь балачак вакытым бик матур булып истә калган. Минем әнием бит инде фермада эшлидер ие. Әтием балта остасы иде. Әни инде ул фермага безне ияртеп йөридер ие. Безнең инде балачак шул ферма белән ике арада үтте дисәң дә була. Ул инде километр, ике километр тирәсе ара, анда салкыны, яңгыры, кары, барыбер балачакта онытылган барысы да, кызык булган, һәр нәрсәдән кызык тапканбыз. Кичләрен өйгә кайткач, әти инде бастырып, матчага ак җәймә эләләр иде дә инде, сәхнә ясап, шуның артыннан чыгып, без әби белән әнигә концерт куя идек инде. Менә шулар бик матур булып истә калган. Аннан соң инде әби яшергән җиреннән инде әллә кайдагы хан заманындагы конфетләрен алып чыгып, шуны безгә бүләк итеп бирәдер инде. Менә шулай. Сез алайса иҗат дөньясына шулай кереп киттегез инде, сезне Әйе, минем кечкенәдән әтием гармунчы минем, Икенче энем дә гармунчы уйныйдыр инде үскәчрәк инде анысы. Но бала чагымда инде әтинең гармун уйнаганы бик истә калган. Кунакларга йөргәннәре, элек бит инде ул кызык иде, авылдан авылга кунакка барышлар, бер авыл эчендә күршегә гармун күтәреп кереп китешләр, һәр бәйрәмдә хайван чалсалар да, менә шулай матур булып истә калган. Башканы юлны сайласагыз тагын, барыбер иҗаттан читкә китмәдегез, гомер буе сәхнәдә. Туйдырмадымы? Бик күп фестиваль, конкурсларда катнаш катнашасыз дип әйтик инде, элек әле ул күбрәк тә булгандыр бәлки. Нинди менә кызыклы хатирәләр истә калды ул вакыттан? Кызыклы вакыйгалар дигәндә, ул сәхнә арты үзе бер кызык инде. Менә мин Теләчегә килгәндә, 92 нче елда килдем инде мин Теләчегә, район оешкан гына вакытлар, иске клуб инде име, анда инде идән ярыклары күренеп тора торган инде, анда үкчәле кием безнең булмады микән инде, булса да кысылып җафалангандыр инде ул аның ярыкларына. Бик кызык иде инде. Анда менә шундый гадилек иде, бер катлылык. Берәү песе җырларга чыгып китсә сәхнә артында, болай итеп кулны җыеп, кайгырып тора идек, җырлый алыр микән, җырлап чыгар микән? Хәзер бит инде менә җырчыларны карап торасың, әзер җырга авыз ачалар да җырлыйлар. Ә без бит инде үзебез җырладык. Аннан соң инде Безнең сәхнәдә бик көчле идек бит инде без, бик бердәм идек. Менә әле күптән түгел генә без Фәнилебезне югалттык инде, Миннекаев. Без аны инде Фәнил дип әйтмәдек тә, я Миннекәй иде инде ул, я Минҗаныч иде инде ул балакаем. Аның белән бик күп инде истәлекләр, хатирәләр, ул менә шундый итеп битеңә бәреп әйтә иде, ул менә аңа ачуланмыйсың, ә эчең катып көләсең аның әйткән сүзеннән. Шундый кеше, якты кеше иде ул менә. Урыны оҗмахта булсын, җомга көннәре бүген. Менә күбрәк истәлек Фәнил белән бәйле, кызыклар дип әйтим инде. Иске клубта Фәрит Махмутов, Фәнил Минекаев, менә Тәмтедән Рафис Минһаҗев, алар инде бик теге Флүзә безнең белән башыннан ук бит инде бергә идек, Флүзәләр күп иде инде, дусларым, оныткан булсам гафу итсеннәр. Җыр турында сүз булгач, шул турыда сорыйм инде. Җырларның сүзләренә игътибар итәсезме җыр сайлаганда? Хәзер бит инде күбрәк син мине яратмыйсың, мин сине яратам, шундыйрак сүзләр, җырлар. Җырчылар әз генә булса да кешенең бер генә күңел кылын булса да ул инде нитергә тиеш, кузгатырга тиеш, кешене уйлатырга тиеш. Я тормыш турында, я гомер турында, я балалар турында, я матурлык турында, я мәхәббәт турында. Ниндидер бер аның эләктерә торган җире, русча изюминка диләр инде. Бер җире, бер төше булырга тиеш шигырьнең дә, җырның да. Аннан соң инде бер эчне пошырган әйбер бар, җырны куялар, композиторны әйтәләр, ә шагыйрьнең исемен әйтмиләр. Менә ике, шагыйрьләр икенче урында кала. Җыр инде ул аның инде әтисе була, әнисе булган кебек безнең инде ул җырның да әтисе бар, әнисе бар. Менә сезнең социаль челтәрләрне күзәтеп барам, күзәтеп барырга тырышам. Анда инде көн саен ниндидер темага сез шигырьләр куясыз. Менә ул шигырьләр ничек шулай көн саен туа? Энем вафат булганнан соң яза башладым мин шигырьне 2017 елда. Ул вакытта яңа гына телефон алган вакыт, кызыксынып теге ВКонтакте битенә алаша идем дә турыга яза идем. Хәзер ул вакыттагы шигырьләрне карасаң, аларның өтерләре күп, өндәү, өндәүләре күп, хисләнеп язганмын инде. Һәм инде аннан соң шуннан күреп алды мине Илдар Мөбарәкшин дигән бер абый. Ул абый мине WhatsApp төркемнәренә кертеп җибәрде. Аннан соң инде дәвам итте аны Марсил абый Шәрапов, Арча районының шагыйре. Ул ап керде мине Ызандашлар төркеменә. Анда җиде районнан бик күп, бик көчле шагыйрьләр иде. Ул миннән анда инде шагыйрь, шигырь мәктәбен шунда үттем. Алар инде менә анда шулай шигырьне куясың, җибәрәсең WhatsApp-ка. Әгәр дә ул шигырь бер җире белә дә кызыксындырмый икән, шул көе кала ул. Аңа бер кеше кушылып бер нәрсә әйтми. Әгәр дә инде шигырьнең бер генә фикере булса да, бер генә кырые да менә күңелләренә керә шигырьлек итеп күрәләр икән, уже өйрәтә башлыйлар иде. Син моны үзгәрт әле, болай түгел, икенче төрле менә бу фикерне тыга, менә бу җирең дөрес түгел. Алар сиңа сүзне үзгәрт димиләр, ә менә менә бу җир әйтелеп бетмәгән. Бу, например, бу строфада син дөрес әйтмисең. Син монда ритмнан чыккансың, монда рифмадан чыккансың. И уйлап утырам мин, уйлыйдырым да сразу яза идем. Теге үпкәләп торыш юк. Тырыша-тырыша өйрәнгәнмен инде. Менә шул унҗиденче ел белән 2021 нче ел арасында мин 1300 шигырь яздым. Ул көн саен язылды ул. Менә алар ничек, менә төнлә язасызмы сез аларны, көндезме, эшләгәндәме? Менә миңа Ничек? хәзер әйтәсең икән, Өсәен апа, менә шуның турыда бер шигырь яз әле дип, утырам да язам. Ул Аллаһ Тәгаләдән биргән, бирелгәндер инде. Бит инде 2021 елда китапны да алып килгәнсез, Гомерем келәме дигән Әйе. китабыгыз чыкты. Ничек менә китап чыгарырга җөрьәт иттегез? Курыкмадыгызмы? Шигырьләр бик күп, әле мин әйтеп китмәгәнмен икән, минем остазым бар. Әтнә районында бәллүр каләм иясе, журналист Сүрия апа Мингатина, ул инде озак еллар Әтнә таңы газетасында эшләгән апа. Ул инде минем чын мәгънәсендә укытучым да, остазым да булды. Сүрия апа әйтте инде, сине әйдә үзем карап карап бирәм шигырьләреңне, дип инде китап чыгарып карамыйсыңмы дип. Аннан соң инде мин иремә әйттем инде, ул әйтә инде, мәтәм, ул вакыт мәтәм спонсорлар эзләргә микән соң бу китапны чыгарырга, нишләргә микән соң дигәч инде, ирем Рәсип әйтте инде, әйдә үзебез чыгарабыз, нәрсәгә кешегә ялынасың дип. Менә шул, әгәр дә гаилә мине нитмәсә, риза булмаса, андый аның кадәр акчалар тыгып китап чыгарып булмый инде. Ул һәркемгә мәгълүм, бер кешенең дә артык акчасы юк. Менә шулай итеп Сүрия апа миңа 300 шигырьне карап биргән иде. Шул 1300 арасыннан 300-не карап биргән иде. И без аның менә бу китапка керде аның бер 135-е, ә калды әле 165-е. Менә болары урнашты, менә мин аны өйләре дим инде шигырьләрнең. Менә шул тагын бер калганнарын тагын бер йорт йортлы итәсе бар әле. Шундый хыялым бар. Яза башлагач, иң беренче язган шигыремне бер әйт, укып китәсем килә. Ни әйтерсең икән? Туган якның чирәменә яттым. Күзем ала алмыйм күкләрдән. Ак болытның итәгенә сарылып, нәни кызчык карап тора кебек. Сорау бирә миңа үткәннән. Сабый чагың искә төшер әле. Бик хыялый идең, бер катлы. Чынга аштымы соң хыялларың? Нинди үзгәрешләр кертер идең, кайтара алсаң әгәр ул чакны? Җавап эзләп тирән уйга чумдым. Мин генәме шулай сыналган? Без теләгән булып бетмәгән шул. Юрганнарга карап аяк суздык. Хыяллар да шулай югалган. Самимилек сеңгән хисләрем дә калган бары күңел түрендә. Әгәр кайта алсам үткәнемә, Ялгышларны барлап чыгар идем, Сабак алыр идем үземә. Нәни кызчык миңа елмайды да, Юкка чыкты. Калдым ялгызым, Ак болытка карап җавап бирдем, Мин бәхетле, кире кайтып кына Үзгәртә алмый беркем язмышын. Искиткеч. Ничәнче елда бу, шул 2017 елда язылган шигырь? Әйе, 2017-дә язылган шигырь. Ярар, бик күп шигырьләр язарга язсын. Әмин, әмин. Әйе. Ә менә бит әле сезнең төп эшегез дә бар, шигырь язу гына түгел бит әле, менә ничек өлгерәсез менә иҗат белән төп эшегезне кушарга? Җиңел димәс идем ул эшне тәген. Быел минем медицина училищесын бетереп эшли башлаганыма 39 ел булды августта. Икенче елга ала бирсә 40 ел була инде. Эш күп эшләдем инде мин. Мин Казанда авырту балалары белән эшләдем, гарип балалар белән. Аннан соң бала тудыру бүлегендә дә эшләдем, бәбиләр карадым 2 ел. Һәм инде соңгы елларда электролечение куям инде, авылча әйткәндә, физкабинетта, физиотерапевтический кабинет дип атала инде ул. Шунда эшлим инде, Аллага шөкер, эшемне яратам. Ике баш врачыбыз инде Илсур Илгизович, ул инде безнең мәрхүм, урыны оҗмахта булсын. Бик бик каршы, ничек дип әйтим инде, бик поддержать итә иде инде ул, менә ул күтәреп ала иде инде. Ничек кенә булмасын, төрле юллар табып без мине инде ничек тә шул мәдәнияттә җырларга, элек бит инде ул мәҗбүри шикеллерәк бара иде, әйме, шунда җибәрергә юлын эзлидер иде. Хәзерге баш врачыбыз да Ирек Илгизович та алай каршы килми, но мин бик яшь йөрергә бик нитмим инде, тырышмыйм хәзер, элекке шикелле. Сезнең бит әле бик матур җырыгыз да бар, Ирек Илгизович белән җырлаган. Әйе, без аның белән мәктәп елларыннан бирле таныш. Мероприятиеләр вакытында инде чыга, менә концертлар куйганда, мәдәни чараларда без инде икәү җырларга тырышабыз. Син минем сагышларым, син минем шатлык илем, югалту тавышларым. Син минем сагышларым. Сирин апа, шигырьләр турында сөйләштек, җырлар турында сөйләштек, гаиләгез турында сөйләшеп алыйк әле. Гаилә 91 1991 елда Теләчегә кайтып урнаштык. Тормыш иптәшем Рәсип Рашидович диләр инде аны, шулайрак беләләр Теләчедә. Аны инде юллама белән җибәрделәр Теләче урта мәктәбенә. Тормыш иминлеге дәресләре ОБЖ дип йөртелә инде ул әймә, һәм физкультура укытырга җибәрделәр 91 елда. Без 91дә көзендә өйләнештек. Менә безнең никах көне ул районның имзаланган көне 28 ноябрьдә, әйе. Һәм инде менә быел өйләнешкәнебезгә 33 ел була инде, район белән бергә атлыйбыз без. Һәм инде ике балабыз бар. Кызым Зәринә кияүдә. Алар сәнгать мәктәбендә хореограф, педагог хореограф булып эшли. Бик күп уңышлары бар, Аллага шөкер. Улыбыз инде Рамил, ул инде спорт буенча тренер, теннис буенча тренер балаларга, һәм инде үз эше дә бар, өйләнде. Бергә торабыз, бик рәхәт, тормыш иптәше дә үзебезнең Теләчәнеке, Ислам университетын бетереп кайтты киленебез. Әлегә бәби үстерә. Бик тату, Аллага шөкер, бик рәхәт, дин белән тормышны алып барабыз. Узган ел Гомрә хаҗына барып кайттык. Улым олы хаҗга да барып кайту бәхетенә иреште. Менә Алла бирсә инде, безгә дә шулай язсын дип хыялланып яшибез инде. Гомер юлында, эх, менә моны эшләмәдем дип шундый үкенгән вакытлар андый булдымы, шундый моментлар дип әйтик инде? Минем иң үкенгән нәрсә ул югары белем алмау. Аннан соң инде Ике әйтеп тә үттем бугай, минем шулай хыялым булды микән инде ул, теләк булды микән. Менә кечкенә генә авылда клубта эшлисе килә иде минем. Менә хәзерге заманда түгел. Хәзерге заманда кемдер кушкан буенча түгел, ә менә хыялланып, элек кичәләр була иде бит. Һәрбер клуб мөдире үзе хыялланып, ниндидер кичәләр оештырып, һәм авыл кешесе атлыгып тора иде клубка Ул чыгарга. вакытта бит инде халык Әйе, актив булган бит. акчага корылмаган сәнгать иде ул вакытта. Менә шул вакытка кайта алсам, клубта эшләргә теләгем бар иде. Ял итәргә вакытыгыз бармы соң? Ничек сез ял итәсез? Ял итә белгән кеше һәрвакыт ял итәргә сәбәбен таба ул. Ә менә ял итә белмәүчеләр гел бер шөгыль табып тора инде. Мин шул икенче өлешкә керәмдер. Ярар, Сирин апа, безнең инде менә очрашу мизгелләре ахырына да якынлашты. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай бик тиз үтеп китте. Шигырьләрегез бик матур. Тагы да күп шигырьләр күрергә язсын сездән. Сездән инде яңадан бер шигырь. Мин матурлык эзлим һәр мизгелдән, Йөрәгемә якын алырлык. Гомер буе мине җылытучы Учагыма очкын салырлык. Матур сүзләр эзлим бәяләрлек Өлешемә тигән бәхетне. Сәйлән итеп җыям, бизәр өчен Яулап алган алтын тәхетне. Мин гүзәллек эзлим һәр чәчәктән, Нидер табам гашыйк булырлык. Чын дуслыкны эзлим, ышыгында Горурланып басып торырлык. Мин мәхәббәт күзлим, бәхетлеләр Үтеп китсә минем тирәмнән. Яшьлек дәрте сеңә күңелемә, Чыгам кебек иске тирмәмнән. Мин янарга телим, янсам әгәр, Пыскып тормыйм, очкын чәчелә. Тик аз гына үпкәм бармы шунда, Һаман арта барган яшемә. Искиткеч. Бик зур рәхмәт, Сирин апа. Һаман да менә шулай матурлык эзләп, янып яшәргә язсын. Әмин. Әйе. Әмин. Хөрмәтле райондашлар, без инде бүген сезнең белән саубуллашабыз.